إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه ғаламдарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән Сөйекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иман ияләре, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның шикләреннән сакланыгыз, тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз мөселман кардәшләрем, сагынып көткән изге кунак, изге Рамазан айы килде дә, сизелми дә, үтеп тә китте. Шушы изге айда тырышлык кылган һәр иман иясенең күңеле күп мәкерләрдән тазарды. Каткан бәгырьләр нишкәрде. Аллаһ йортлары, мәчетләр иман ияләренең күплегеннән гөрләп торды. Рамазан килде һәм китте. Рамазан китү белән Аллаһ йортлары яңадан бушап калмаса иде. Ислам өммәтенең изге эшләре изге ай китте дип туктап калмаса иде. Сөйекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям 23 ел дәврендә ислам өммәтен уятып, канатландырып, җанландырып торды. Һәм сөйекле пәйгамбәребез вафат булгач, бу хәбәрне бик күп сахабалар күтәрә алмады. Кулаклары ишеткәнне күңелләре кабул итмәде. Хәтта Гомар ибн Хаттаб, кем Мөхәммәд үлде дип әйтсә, мин аның үзен үтерәм диде. Әбу Бәкр шушы вакытта үзенең сабырлыгы белән, үзенең йомшаклыгы белән, үзенең аяк акылы белән, хикмәте белән чыгып, халыкны тынычландырды. Һәм шунда нәрсә диде? Кем Мөхәммәдкә табынган булса, белегез, Мөхәммәд үлде ди. Кем Аллаһка гыйбадәт кылган булса, Аллаһ тире һәм мәңге үлмәй. Шуның кебек әйтәсе килә җәмәгать, кем Рамазанга табынган булса, Рамазан китте, бетте. Ләкин кем Аллаһка гыйбадәт кылса, кем Аллаһның ризалыгын эзләсә, инналлаһа хайюн ла ямут. Аллаһ тире. Аллаһ мәңге тире һәм ул бер кашанда үлми. Изге Рамазан айы китте. Ва һәрбер мөселман шушы айга нәтиҗә чыгарга тиеш. Ничек итеп ул шушы кунакны кабул итте? Хәтта киңәш итер идем һәрберегезгә, бухгалтериядә отчет язган кебек, отчетыгызны язып, каядыр файлдамы, каядыр киштәдәме, каядыр Word форматында, башка нидәме, заметкадамы калдырыгыз. Рамазан 2021 дип исем кушыгыз, поисковикта эзләп табырга. Киләсе елда
ул отчетыгызны Рамазан алдыннан күтәрегез. Нәрсәләр эшли алдык без бу айда? Нинди плюслар куя алабыз? Һәм нәрсәләр эшли ала идек? Ләкин ваемсызлык, гафиллек, ялкаулык һәм башка акланулар сәбәпләр белән без ул эшли алган эшебезне эшли алмадык. Ансын да язып куегыз. Киләсе елда эшләргә сәбәп булыр иншалла. Һәм нәрсәләрне без эшли алмадык. Иманыбыз зәгыйф. Дөньяга бирелү сәбәпле сахабалар эшләделәр. Галимнәр эшләделәр, ә без эшли алмадык. Кемдер Коръәнен укый алмады. Кемдер укып чыга алмады. Кемдер бер тапкыр укыды, ләкин 2 тапкыр укый ала иде. Менә шуңа күрә шушы отчетны, хисапны язып, протокол белән беркетеп куегыз, киләсе елны күтәреп карарсыз. Безнең киләсе Рамазаныбыз үткән Рамазаннан хәерлерәк булырга тиеш. Һәм үлгәнче шушы әйбер барырга тиеш. Имам Ахмад Хәмбәли мәзһәбенә нигез салучы зур галимебез, 4 мәзһәбнең бер галиме. Нәрсә диде? Аның белән дус булган bir дусты кардәш әйтте, соңгы 20 елда мин Имам Ахмад белән бик каты дус булдым ди. Бик аралаштым ди. Һәм 20 ел буена ди мин күрдем ди. Имам Ахмадның бүгенгесе көне ди, кичәгесеннән яхшырак иде. Ә иртәгәсе бүгенгесеннән яхшырак иде. Елдан елга түгел, көннән көнгә Имам Ахмад 20 ел буе 360-га тапкырлагыз, ничек яхшыртырга кирәк. Һәм шуны 20-га тапкырлагыз. Менә шулай торып галимнәр үзләренә хисап кылдылар. Шуңа күрә хисап, җәмәгать, бухгалтериядә гына барырга тиеш түгел. Узган айда күп акча эшләдем. Бу айда күбрәк эшли алдым. Наверное, киләсесендә тагын да күбрәк эшләрмен дип алай гына түгел, җәмәгать. Менә безгә шушы изге гамәлләребез, гамәл гыйбадәтләребезнең дә хисабы, планы булырга тиеш. Һәм алга китеш һичшиксез булырга тиеш. Нинди уйланулар һәм нинди нәтиҗәләр? Әлбәттә, җәмәгать, гыйбадәт дөньясы. Рамазанның тәме гыйбадәттә. Рамазанның тәме ашау-ишүдә түгел, ашамау һәм ишмәүдә. Аллаһ ризалыгы өчен. Аның тәме ураза тотуда. Аның тәме нәфесеңне тыюда. Аның тәме кичке, төнге намазларда. Аның тәме сәхәр, ифтар зикрләрендә, тахаҗуд зикрләрендә. Аның тәме күз яшьләре белән сыралган дугаларда. Һәм гыйбадәт дөньясы, җәмәгать, ул тирән диңгез, океан кебек. Һәм кемдер ул диңгезнең сүрәтен генә карап калды. Менә картина селенеп тора. Картина море. Оказывается, мотор икән бу. Кемдер гыйбадәт диңгезене сүрәтен генә түгел, аның яр буенда утырды. Ләкин диңгезнең үзенә керә алмады. Кемдер диңгезгә аягын тыгып карый алды. Кемдер тиздән керде, кемдер билдән керде. Кемдер, машалла, диңгездә әзрәк йөзеп тә килде. Кемдер маска киеп диңгезнең астына төште. Шуңа күрә кем сүрәткә караучы? Кем яр буенда утыручы? Кем аягын тыгып караучы? Кем бераз йөзергә маташучы? Кем инде диңгезнең бераз төбенә төшүче? Аны инде һәркем үзенә бәя куйсын. Һәркем үзенә нәтиҗә чыгарсын. Ләкин диңгез, җәмәгать, шул кадәр тирән, аның төбе юк. Аның төбе юк. Мәддият, материаль тормыш бик тиз туктый. Мерседесның бүтән моделендә йөреп карарга була максат куйсаң. Самолетның да бүтәнесендә чыгып карарга була. Гыйбадәт, рухи тормыш, ул диңгезнең, җәмәгать, аның төбе юк. Аның ярлары юк. Шуңа күрә күпме генә төшсәң дә, күпме генә тырышсаң да, безнең гомеребез җитми. Гыйбадәт диңгезенең тәмен, рәхәтен татырга. Ләкин җәмәгать, тоткан уразаларыбыз да, үткәргән вакытларыбыз да, Коръәнгә булган мөнәсәбәтебез дә,
төнге намазларыбыз да безгә күрсәтә. Без әле диңгез дигән нәрсәнең әле җәмәгать без бик ярак икән. Безгә әле бик күп эшләргә кирәк. Әгәр дә син көне буе роза тотып, семьяңны, хатыныңны калдырып, таравихка килеп, шушында килеп, эшләреңне калдырып, машалла тахаратың алып килеп бастың икән, һәм шушы хафиз артында син ләззәт алып торасы урында, кайчан Аллаһу акбар дип әйтеп рукуга төшәйем дип торсаң, әле безгә бу диңгез бик ярак җәмәгать. Шуңа күрә бик күп безгә эшләргә, хезмәт итәргә кирәк. Шулай ук Рамазанның сыйфаты бик күп нәрсә әзерлектән тора. Чананы җәйдән әзерләргә кирәк. Шулай бит? Алдан курыккан, алдан борчылган эш хәерле була. Шуңа күрә мөселман кешесе изге Рамазан айы килгәндә әзерләнергә тиеш. Ул Рамазанның тәртипләрен карарга тиеш. Ничек итеп Рамазанда күпме Коръан укыячак көненә? Күпме зикр тәсбихта булачак? Күпме духа намазлар укыячак? Җәмәгать намазына ничек йөрәячәк? Нинди хәерле садака бирү булсынмы, башкасымы, буларны ничек кылачак, ул алдан әзерләнергә тиеш. Җәй буе, менә Кукмарага йөрим мин. Җәй буе Кукмара халкы итек баса. Ни өчен? Кыш җиткәч сатыр өчен. Чөнки әгәр дә җәй буе ул җиләк кенә җыеп йөрсә, кыш җитер дә аның итеге булмас, шулай бит. Шуңа күрә яз көне пассивнойлар башлана. Игенче чыга чәчергә, әгәр дә ул обедка кадәр йоклап ятса, ул ач кала. Шуңа күрә Рамазан ул изгелек җыеп кала торган сезон, ул чәчү сезоны. Менә шуңа күрә нәрсә? Изгелекләрне алдан әзерләргә кирәк. Һәм бик күп нәрсә тора кешенең шәхси әзерлегеннән генә түгел, җәмәгать, мәхәлләнең әзерлегеннән тора. Мәчетнең әзерлегеннән тора. Күп мәчетләрдә кызганыч ай буена вагыз насихатлар юк. Күп мәчетләрдә һаман 2-3 аят белән таравих намаз укыйбыз. Менә вагыз белән төрле районнарда буласың, авыл мәчетләренә керәсең, шуннан соң имамнан сорыйсың, бабайдан сорыйсың, ничексең? Таравихлар. Әйбәт, әлхәмдүлилләх. Мәйтәм, нинди сүрәләр укыйсыз? Кая хафиз килдеме соң? Менә бит безнең күпме шәкертләребез бар. Мөфтият әзерли күпме шәкертләр. Кая хафиз кил? Юк инде, юк, безнең булмый инде хәзрәт. Мәйтәм, ник хәзрәт булмыйсың дигәч, юк, бабайлар түзә алмый ди. Син түзә алмыйсың. Син түзсәң, бабайлар түзәр иде. Әйе. Шуңа күрә күп мәчетләрдә ни таравихның рухы юк. Бабайлардан сорыйсың, юк инде безгә авыр була. Нигә күрше мәчеттә, күрше авылда берсенә дә авыр түгел? Бүтенесе басып тора хатымда. Ә сез басып тора алмыйсыз. Нигә шулай? Сез әллә белә башка төрлеме? Кайчан басып тора алачаксыз сез? Гомер үтеп китә бит, хатымсыз, Коръанны тыңламыйча. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бар хәтта шундый авыл, бер авылга килдем, 100 йорт авылда. Ел сайын хатым кылалар. Авылда хатым кылырлык имам юк. Каян аласыз дигәч, без Египеттан бер шәкертне таптык ди. Biz Ramazan aldığından Cuma'da akşa jiyabız dey, аңа билет алабыз dey. Билет алабыз dey. Һәм аны кайтартабыз dey. Ул бездә хатым кыла да dey, без аңа билет алып, садакаларын тиеп җибәрәбез dey. Менә аларда җәмәгать таравихның башкадыр тәме, шулай бит. Теге күрше авылда карый. Тәме башкадыр. Аларга кирәк, акчасын да җыялар, оештыралар. Шуңа күрә бик күп нәрсә тора. Мәчетнең, мәдрәсәнең, имамнарның, шушында мәхәлләнең бергә булып, бергә оештыр. Һәм монда имамда гына түгел. Имам гел крайний гына калу, аның мәхәлләсе каков, ничектеләр әле, каков приход, таков и в поп тиме, каков поп, таков приход ди. Шуңа күрә мәхәллә имамны уятырга тиеш. Имам мәхәлләне уятырга тиеш. Әгәр дә имам бабайларга карап, сез булдыра алмыйсыз инде бабайлар. Аракларыгыз арачак дип торса, а бабайлар амин хәзрәт, шулай шул булдыра алмыйбыз дисә, менә шулай барачак инде ул. Бер нинди үсеш, бер нинди алга китеш, ни гыйбадәттә, ни намазда булмаячак. Менә шуңа күрә җәмәгать күп нәрсәләр безнең үзебездән тора. Ифтарларда да 1 ел ял иттек узган елны. Аллаһ Тәгалә безне явап куйды. Әлхәмдүлилләх, быел Казанда булды шундый кардәшләр, мәчетләр буйлап эзләп йөрделәр. Юкмы ифтар, акча бирәм дип. Валлаһи,
һәрбер имамнан сораячаклар кыямәт көнендә. Шул акча эзләп йөрүче хакында. Менә җибәрдемме дип Аллаһта беркем дә зарлана алмый бүген. Ифтар кылдырырга акчам юк, көчем юк, тегем юк, бу юк дип. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлилләh, аларын да кылдырырга була. Аларын да кылдырырга була. Бүгенге көндә карагыз, Рамазанда ничек гөрләдек. Шулай бит. Күпме байлар зәкатларын чыгарды. Бүтән кешегә фитра чыгарырга кирәк. Ул фитраны бит мәчеткә биреп булмый. Шуңа күрә ул фитраларны әгәр дә берләшеп оештырсак, ниндидер фондлар эшләсәк, шул фондлар белән без бит күпме мохтаҗларның хәлен җиңеләйтә алабыз. Шул хәтта зәкатларны гына туплый алсак та, без бит бүген шул күпме хәзрәтләр бар, мәсәлән, 10 ел ул имам квартира снимать итеп яши. Зарплатасын илтә дә бирә. Калганын кая дигәч, менә ашларга йөрим инде садака алам ди. Алай булмый бит. Ул тагын 10 ел снимать итәчәк. Аннан тагын 10 ел снимать итәчәк. Алай булмый. Өммәт аны уйларга тиеш. Бүген күпме авылларга барасың, чәй эчәргә имамга кайтасың. Ие бит, әйбәт хәлдә түгел. Теге төше бар, бу төше бар, өчен эшкә ялгый, баласын укытырга кирәк, кроссовки алырга кирәк. Тегесен, әгәр дә без бу әйберләрне тупласак бит, бер нәрсә тормый. Безгә ул авылдагы имамнарны күтәрергә, башка шушы социаль проблемаларны менә шушы зәкатлар белән, башкалары белән ябырга җәмәгать безгә бер нәрсә дә тормый. Бездәге потенциал җәмәгать, ул бик күп регионнарда ул юк. Шуңа күрә менә бу әйберләрдә безгә уйланырга, фикерләргә мәҗбүр итә. Шулай ук җәмәгать аз гына күңелне тырмаганы. Менә узган елны булмады. Быел инде хатлар яздык, сорадык Казанның центральный паркын. Уйлап карагыз, безгә берничә ел бирделәр кичкенә паркта. Без анда сыймый башладык. Әйтәләр бит, штанына сыймый башлады ди. Халык тулды. Шуннан соң бардык та мэриягә әйттек, бирегез безгә самый крутой паркны. Юк, әйдәгез без сезгә менә монысын бирәк. Юк, безгә кирәкми ансы дидек. Менә безгә парк имени Горького кирәк дидек, Корыстан каранда. Куйдылар шартлар, без әйттек, бөтен шартны үтибез дидек. Чөнки мэрияда килде дә бирү түгел, алар бит җавап бирәләр. Анда туристлар, анда ниләр, ул бит килде китте нәрсә эшләсәң, хәзер җайлы YouTube-ка гына куялар да бөтен Казан хурлыкка калырга мөмкин. Куйдылар шартлар, без әйттек, үтибез дидек. Әлхәмдүлилләh, берне үткәрдек, икене үткәрдек, быел да сорадык. Шуңа күрә безгә быел мэрия сорамады да, әйдәгез, менә сез беләсез тәртибен, менә сезгә парк диделәр. Шуннан соң игъланнар бирдек. Хәзрәтләр, имамнарның шатларына җибәрдек. Хәзрәтләр, безгә центральный паркны, менә Российская империяда урыслар безне ничә йөз ел сыпканда. Күз алдына китерәсезме, берәр хәзрәт хат яза да, ниндидер центральный паркларда, шәһәр күләмендә городской корбаннар үткәрергә күз алдына китерәсезме? Юк, җәмәгать. Мондый мөмкинлек ул бездә генә хәзер. Без моны кулланырга тиеш. Шуннан соң хәзрәтләр, имамнар, ничек итеп телисез, әйдәгез, катнашыгыз, бераз гына шунда, чөнки аңа бит акча кирәк, ул бит городской праздник. Аның охранасы кирәк. Аның бөтен сатуларны, менюларны согласовать итәргә, бер төсле стөлләр, бер төсле чатырлар булырга тиеш. Аның ведущие булырга тиеш. Аның актерлары булырга тиеш. Теләсә кемне бит сәхнәгә бастырып булмый, шулай бит. Аның мастер-класслары бар, аның бүләкләре бар. Ул 400 мең, 500 мең, 600 мең китә. Городской праздникка миллион да китә. Җәмәгать бер кеше шалтыратмады. Бер кеше язмады. Менә бер мөфти хәзрәт әйтте. Все, Юсуф, бер өлешен без алабыз нәзарәттән диде. Һәм бер хәзрәт шалтыратты. Акчаң бармы диде. Бар, әлхәмдүлилләh дидем. Ул вакытта юк әле бер тиен. Аллаһ Тәгалә туктатты да куйды ана фаҗига белән. Бул да сезгә бәйрәм юк диде. Юк сезгә бәйрәм диде. Әлбәттә, мондый фаҗигадан соң без инде икенче көнне әле күп балалар җирләнмәгәдә иде, шулай бит. Ул дөрес түгел, без аны әйтмәй әйттек. Ләкин әйтәсем килә шуны, битарафлык җәмәгать. Беркемгә бер нәрсә кирәкми. Ничек без күтәрелик, ничек без мәктәп салыйк? Безгә бер нәрсә кирәкми. Безнең 80-90 мәчетебез бар Казанда. Ләкин кая, һәркем үз кайгысы белән, һәркем үз кайгысы, үз хәсрәте белән яши. Беркемгә бер нәрсә, алай булмый бит инде җәмәгать. Алай булмый. Мөфтидә килеп бөтен өммәт проблемасын мөфти хәл итәргә тиеш түгел. Шуңа күрә без бергә булырга тиеш. Без бер-беребезне ныгытырга тиеш. Ансыз булмый җәмәгать. Шуңа күрә урысларда бит мәкаль бар: спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Шуңа әгәр дә без бүген үзебез бер-беребезне күрергә өйрәнмәсәк,
бір-бірімізні барлай башламасақ, қайғырта башламасақ, сіз бірәрсе Мәскеуден келіп бізді қайғыртыр деп ойлайсыз ба? Жоқ, әгер де ауыл халқы өз имамын, өз мәшітін қайғыртмаса, неге Қазаннан мүфти келіп қайғыртырға тиіс? Міне бүгін мүфтият фәлән. Жоқ, халықтың өзіне керекмей. Шуңа күрә шундай хәлдә. Шуңа күрә җәмәгать бу әйберләр менә Рамазанда безгә күрсәтә безнең потенциалны, безнең көчне күрсәтә. Ләкин кызганыч, без ул көчләребез кайдыр башка җиргә китә. Нугман ибн Башир, Сахих Муслимда килә хадис. Нугман ибн Башир тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди, мөселманнар бер-берсе белән дус булуда, бер-берсен яратуда, үзара рәхим шәфкатьлелектә ди, бер-берсен кызгануда ди, бер тән кебек ди. Они подобны одному телу ди. Әгәр дә тәннең бер әгъзасы, органы сызланса, бүтін тән йоклый алмый, һәм кызышады, лихорадкада ятады, безгәк белән ятады. Ягъни, менә синең бармагың киселсә, нишли бүтін тән авырта. Аркаларың тирләп чыга. Ха, бармак киселде дип берәр әйтәме? Юк. Әйтми. Тел әйтә, кая ди, марли кирәк, бинт кирәк ди, баш уйлый нәрсә эшләргә, аяк шаба. Бүтүнесе ярдәмгә килә. Тизрәк бәйли. Берсе дә куллар да көлми, аяклар да көлми. Менә шапырындың үзең шул кирәк сиңа дип. Без бүген шундый хәлдә. Берәр арабыздан берәр хәзрәтне алып китсәләр, мин шулай уйлаганым аны, да, белгәним мин аны. Әйттем бит мисегә ту вакытта, яки анда берәр кардәш белән берәр нәрсә булса, шуңа күрә нәрсә, алар дип бер тән кебек, кая ул тән, җәмәгать. Һәм бу хакта хәтта сахабаларның хәле гаҗәеп булды. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга үзара ярдәмләшүдә шундый жесткий шартлар куйды. Без аларга туры килә алмыйбыз. Имам Сахих Муслимда килә. Абу Саид аль-Худри сахаби әйтә, бер вакыт без ди сөйкле пәйгамбәрбез белән сәфәр чыктык ди. Сәфәрдә бит инде авырлыклар күренә. Шулай бит, кемнең кем икән. Сәфәр вакытында ди, әллә каян bir кеше килеп чыкты ди, дөясен атланып ди. Һәм ул безнең кырга килде дә ди, як-ягына карана башлады ди. Яминан ва ясаран ди, уң якка да карый, сул якка да карый ди. Әйтерсеңлә, ул кемнәндер ярдәм эзләде ди. Күрәсең, суы юкмы, ашарына юкмы, нәрсәседер юк иде. Ул шулай өмет белән эзләнгән кебек булды ди. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям күрде дә безгә шундый сүз әйтте ди. Әгәр берегездә артык булган ат яки дөясе булса ди, утырып йөри торган, булмаган кардәшенә бирсен ди. Әгәр берегездә артык булган, ягъни кирәктән тыш ризык булса ди, булмаган кардәшенә илтеп бирсен ди. Һәм сөйкле Пәйгамбәрбез ди, бу сүзен шул кадәр дәвам итте ди, туктамыйча ди. Хәтта без утырдык ди, кешенең ди бер артык әйберсе дә булмаска тиеш икән дип утырдык ди. Ягъни артык кием бар илтеп бир, артык машинаң бар илтеп бир, артык өең бар бир, без ди бер нәрсәң дә булмаска тиеш дигән фикергә килеп утырдык ди. Абу Саид аль-Худри радиллаһу анһу. Бүген әгәр дә берәр имам шулай чыгып әйтсә җәмәгать, гаражындагы машинаңны кардәшеңә бир, теге кимәгән костюмыңны монсына бир, авылдагы өеңне шунда авылдагы кардәшеңә, аны беркем дә аңламаячак. Без аны аңламыйбыз бүген. Ләкин сахабалар бер-берсенә ярдәм итүдә алар менә шундый булдылар. Алар шундый булдылар. Шуңа күрә кая алар һәм кая без дигән сорауны бирәсе килә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Маида сүрәсенең 2-нче аятында әйтә: "Ва та'авану 'алал бирри ват тaqwa, ва ла та'авану 'алал ithmi вал 'удван." Ярдәмләшегез ди. Үзара ярдәмләшегез бир изгелек, ягъни үзара кешеләр белән булган изгелекләрдә. Ярдәм итегез бер-берегезгә ди. Ягъни әдәп әхлакта, кемгәдер ярдәм ит әти-әнисенең хакын үтәүдә, кемгәдер ярдәм ит гаилә хакын үтәүдә, кемгәдер ярдәм ит кардәшләр хакын үтәүдә, изгелектә, әдәп әхлакта бер-берегезгә ярдәм, ват тaqwa һәм тaqвалыкта ди.
Шуңа күрә без мөселманнар бер-беребезгә Аллаһның әмерләрен үтәүдә ярдәм итәргә тиеш. Без бер-беребезгә намаз укырга ярдәм итәргә тиеш. Ураза тотуда ярдәм итәбез. Гынахтан сакланырга ярдәм итәбез. Мәсәлән, кемдер рибада утыра бүген. Кардәшең синең, риба харам. Зинадан каты харам. Шуңа күрә булдыра аласың икән, утыр аның белән насихат кыл, ярдәм ит, чыгар рибадан аны. Изгелектә һәм тақвалыкта ярдәмләшегез ди. Вала таавану алал исми вал удван. Һәм гынахта, дошманлыкта бер-берегезгә ярдәм итмәгез ди. Гынахлы эшләрдә, дошманлыкта, зинада бер-береңә ярдәм итәргә ярамый. Хамыр ишүдә бер-береңә ярдәм итәргә ярамый. Урлашуда бер-береңә ярдәм итәргә ярамый. Бар син урлап кайт, аннан миңа сатырсың, мин сиңа ярдәм итәм, поддержка була. Юк. Без гынахта һәм дошманлыкта бер-беребезгә ярдәм итә алмыйбыз. Шуңа күрә җәмәгать, Рамазан китте, аның нәтиҗәсе чыгарга тиеш. Аның дәресләре булырга тиеш. Һәрберегез үзегезгә шушы дәресләрне, шушы нәтиҗәләрне чыгарса иде. Күк йөзендә яңа ай туды. Алдан туганы китте. Ләкин хикмәт җәмәгать ай һәм кояш йөришендә генә түгел. Кызганыч, күктә Рамазанның бәрәкәтле айы туып та, бик күп кешеләр Рамазан айында яши алмадылар. Аларның тормышлары Рамазан тормышы булмады. Соңыннан күктә Шәввәл айы туып, Рамазан китсә дә, ул безнең күңелләрдән, ул безнең тормыштан китәргә тиеш түгел. Кемдер Рамазан айында да Рамазанда яшәмәде. Кемдер ел әйләнәсендә Рамазан рухы белән яши. Раббым безгә Рамазан рухында яшәргә, соңгы сулышыбызга кадәр Аллаһның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып, Аллаһка тугры бәндәләр булып яшәргә, тугры бәндәләр булып кайтырга насип итсә иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.